Hayırlı kеш Müslüm televizyon sözünün tapşırıların başlığı yanılıkları şağırlışı bilen studiyada min Rim Avzalova jirligimizde bolgan vakigalar turunda kıskaça. Bugün Müslüm gençlikli sefer bilen monopoliyaga qarşı federal hizmetin Tataristan Respublikası boyunca idaresinden vekiller keldi. İdarenin kontrol satып alulар bölegi жетекчisi Алмаз Яфизов һәм пресс секретарь Оксана Ефимова халык белән очрашты, җирлектәге берничә учреждение эшчәнлеге белән танышты. İdare vakilleri Müslümdeki gражданlarını kabul ettiler. Müracaat etişleri ellerine küp bulmasa da, onlardan her birisi kontrol satıp alırlar, türlü kilişu, kontraktlar tüzü boyunca özleri için gerekli bulgan tügel cevaplarını aldılar. В этом году это первый приезд в Муслимский район. В рамках этой работы мы предполагаем получить обратный сигнал от граждан, о деятельности нашей службы, о имеющихся проблемах в сфере антимонопольного законодательства, либо в других сферах, которые контролируются антимонопольным, и принять их соответствующие жалобы, обращения в работу для того, чтобы помочь гражданам в решении тех или иных проблем. Gражданларны kabul etу tügellengeç, idare vakilleri Avgust Müslim agrofirmasında hem agromastер жетiştiriu kampaniyasında da buldular. Konaklarımız onların işine yaxşı beya berdi. Также были на агромастере, который уже это имеет не только республиканский масштаб, но и всероссийский, а также уже зарубежный уровень. И побывали на производство, провели соответствующие ознакомительные материалы. То предприятие очень достойное и очень важно, что оно именно находится на территории Муслимского района, дает такой толчок, эффект инвестиционный для развития и дальнейшего процветания Муслимского района. Алмаз Яфизов hem Oksana Yefimova Müslüm liseyinde 10-11 sınıf oquşları bilen oşuq dəris ötkərdiler. Dəris barışında oquşlar federal monopoliyaya qarşı xizmətinin ne bilen şıgıllanığı, anın yönəlişləri haqqında fikir alıştılar. Birgəlep нәрсә ol kündəşlik, əybirgə beyan нәрсәләрдән toplana, kimlər alar monopolistlar kibik sorularga cavablar izlediler. Fas idarəsi tarafından qaralğan işlər turundagı videoroliklarda oquşlarda ayrıca zor qiziqsını uyattı. Ferda Gantinova, Dinar Nuretdinov, Müslüm televizyonu. Җирлегебездә берничә мәгариф учреждениесына ремонт үткәрелде. Шуларның берсе Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе. Мәктәпкә ремонт кергән иде, инде быел биредә ашхана һәм санузел ремонтланды. Ремонттан тышты мәктәптә яңалыклар күп булды. Мөслим урта мәктәбендәге үзгәрешләр белән Лидия Шәймиева танышып кайтты. Мөслим урта мәктәбендә ремонт эшләре дәвам итә. Мәктәп ашханәсенә ашарга пешерү өчен кирәкле булган яңа җиһазлар, мичләр, 200 балага исәпләнгән тәлинкә чынаяклар кайткан. Ризыкның җылылыгын тәэмин итеп торучы мармитлар да булдырылган. Яңа өстәлләр кайтты, посудалар яңа кайтты, 200 балага, раздачалар, пара конвекция 2 бигәйбәт духовкалар кайтты, яңа плитәләр кайтты. Мәктәптә шулай ук укучылар өчен кул юырга яңа раковиналар да куелган. Мәктәп әтрәфендә дә ремонт эшләре ахырга якынлаша иде. Укучылар өчен уңайлы булсын дип, биредә керү өлешләрен дә үзгәртеп эшләгәннәр. Мөслим урта мәктәбендә яңа уку елыннан алдынгы укыту методикалары кертелә башлады. Мәктәптә 1-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр уку гендерлы бүленеш буенча алып барыла. Ягъни малайлар, кызлар аерым классларда укый. Алар шулай ике төрле партада утыралар. Берсе конторка дип атала, икенчесе инде гади парта. Анда өстәлләрдә утыру балаларда ару талшуына булдырмаска ярдәм итә. Малайлар һәм кызлар классларында уңай атмосфера хөкем сөрә. Психологлар гендер укытуны сәламәтлекләре, тәрбия һәм өлгереше белән проблемалары булган балалар өчен аеруча файдалы дип саный. Мәктәптә яңа уку елы башыннан базарный системасы да кулланышка кертелде. Әлеге система буенча укучылар өчен яңа өстәл урындыклар да алынган. Бу гиперактив балалар өчен аеруча уңышлы. Бала утырып арыса басып тора ала һәм киресенчә. Безнең инде менә күрәсез төрле фигуралар иленгән, рәсемнәр иленгән, стенага иленеп чыккан. Алар инде безгә эмоциональ халәт тудыра укучыларга. Аларның игътибарлыгын арттыра. Безгә бик уңайлы. Мәктәптә яңа системага күчүне әти-әниләр дә хуплаган. Башкача булырга мөмкин дә түгелдер. Укыту тәрбия процессын камилләштерү, уку сыйфатын яхшырту юнәлешендә менә шушындый күләмле эшләр башкарылып килә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Müslüm телевизионы.
Районыбызга Кытай Халык Республикасыннан вәкилләр килде. Аларның максаты август мөслимә фирмасында җир эшкәртү, чәчү һәм үсемлекләрне тәрбияләүдә кулланылучы заманча техника белән танышу. Кунаклар мөслимнең парк һәм скверларын карадылар. Кытайның авыл хуҗалыгы буенча белгече Чжан, делегация директоры Юань Цзюн һәм тәрҗемәче Ян Цяо мөслимнең бик чиста, төзек, авыл һәм татар ашларының тәмле, халыкның кунакчыл, ачык йөзле булуын билгеләп үттеләр. Кунакларны район буенча Август агротехнологиялар дилерлык үзәге генераль директоры Альберт Хужин озатып йөрде. Август компаниясы бүген эзли нинди мөмкинлекләр бар, кая эшкәртеп сатуны, кыйбатыракка сатуны без бөтенебез дә тавыш алыр өчен эшлибез бит инде. Халыкка зарплата түләргә кирәк, технологияларны, яңа техникаларга алырга килсәң, бүгенге көндә бик конкурентный һәм бик успешный булырга кирәк. Теге кыйбаткарак сатырга, инде очсызракка эшләтергә, теге себестоимость дигән әйберләр бар. Шуңа күрә төрле ысуллар эзлибез, менә шуның берсе инде bir Китайдан менә Тиңшин дигән компаниядан килделәр менә бер делегация. Алар иренделәр мондагы карап чыктылар басуларны, нәрсәләр үстерәбез һәм киләчәктә нинди бергәләп нинди проектлар эшләргә була. Удивил, я могу сказать, вашей красотой и чистотой в деревне. Честно говорю, я бывала во многих деревнях в России, но я первый раз увидела такую красивую, чистую и, как сказать, современную деревню в России. Это первый раз. Авыл хуҗалыгы темасын дәвам итәбез. Бу көннәрдә күпләр бәрәңге ала, уңыш начар түгел диләр. Шүбен генә кая куярга белгән юк, бәрәңгене кая куярга һәм шүптән ничек котылырга әлеге сораулар белән коллегаларыбыз, райондашларыбызга мөрәҗәгать итте. Бәрәңге алу башландымы мөслим урамнарын төтен баса. Шәхси секторда яшәүчеләр бәрәңге собагында ихатадагы шүп шарны да шул өемгә ташлый. Хәтта кайбер кичләрдә урамнарда сулавы авырлаша. Хоктанда соңгы араларда яз-көз шүп яндыру экологик бәләгә үрелде. Кешегә килгән зыян турында уйламыйча, шүп ягып, шул төтен сөремендә үзләре дә авыланучыларны штраф та куркытмый. Бәрәңге төтенә килгәндә көзге мотор аяз көндә төтен исе чыгу берникадәр төтен күренү табигатьне тагында моторлый төсле тоела үземә. Мин көзге көннең менә шушы кояшлы мотор көннәрдә әз генә төтен чыгуын һәм әлбәттә инде көзге төтеннең булуын бик яратам. Бу мәсьәләгә мин бик риза түгел. Кайчан карама мөслимне смог баскан төтен. Әле ярый сәламәт кешеләр генә булса, йөрәк ширле кешеләр бар, астматик кешеләр бар, яшь балалы гаиләләр бар. Үзләре турында гына уйламыйча, халык, табигать турында да, кешеләр турында да уйласын иде. Менә кичә генә кирләр җуып, кирләрне элергә генә җыендым, күршебез зур итеп шүп иеме яндырып куйган инде. Ул бит ши сабагал ул әйбәтләп янмый да, ул бит пыскып исен сасытып кына жата. Хәзер инде бәрәңге сабаклары особенно быел алар бит яңгырлар күп яугачтан, аларда ширләр күп. Шуңа или яндырырга кирәк. Быел бәрәңгенең уңышы бик мул булды, Аллага шөкер. Исән савышырга ясым бар безгә дә, ләкин менә бөтенебезне дә бер чыган бер мәсьәлә бардыр дип уйлыйм инде. Кич җиттисә мөслимне кара төтен баса. Шуңа мин инде хөрмәтле үзебезнең авылдашларыбызга әйтер идем. Бәрәңге сабакларын җыя торган шүп машиналары бар. Йөреп торалар атнаның 2-3 көнендә. Шуңа күрә менә шунда гына чыгарсагыз иде. Бу үзебезнең сәламәтлек өчен, балаларыбызның сәламәтлеге өчен бик зыянлы дип уйлыйм мин. Көннәр матур торса да, тәрәзә форточкаларны ябарга туры килә, төтөнгә чыдамалы түгел бит. Астма ширлеләргә агулы һава сулау бер дә файдага түгел. Организмны агулаучы шушы чорны күпләр яратмый. Үзебезнең генә түгел, башкаларның сәламәтлеге турында да кайгыртырга өйрәнсәк иде. Лилия Шәймиева, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Экология темасы һәр даим актуаль. Җирлегебезнең чисталыгына райондашларыбыз да битараф булмауы кирәк. Шуңа мисал, Яңавысы буасында балык тотарга яратучылар күп. Ял итүчеләр дә еш була бирде, тик ял иткәннән соң үз артыннан җыештырып китүчеләр генә сирәк. Шул хакта алдагы сюжетта. Усы буасының матурлыгын сүз белән генә аңлатып та бетереп булмыйдыр. Бирегә төшкән балыкчылар территорияның гаҗәеп чисталыгына, аның һәр вакыт каралган булуына соклана. Бу буаның хуҗасы Яңавысы авылы егете Валерий Матросов. 49 елга арендага алынган буага райондашыбыз кечкенә балыклар җибәреп тә үрчетә. Балыкчылар бу буага эзне суытмыйлар. Мин монда шушы кармак белән балык тотарга килергә бик яратам. Чөнки анда мондагы чисталык, мондагы табигатьнең матурлыгы
бер ничек тә аңлатып булмый. Кормак белән балыктарга хәвәс булганнар яраткан шөгыльләре белән ел дәвамында мәшкилә. Үзләре белән ашарга алып килүчеләр дә бар. Кәеф сафа корып, учак ягып ит кыздыручылар да үзләре артыннан нигәдер җыештырып китүне бурыч дип санамыйлар. Югыйсә чисталыкны күрә торып, ничек пешератырга буладыр. Бик матур итеп ял шит җирләрдән килеп ял итүчеләр дә бар монда. Аннан авыл халкы инде тирә-яктан килгән су кыйнырга киләләр җәйкене. Су кыйнганда шунда чисталык булса, ял итәргә отырсаң үзеңә рәхәт бит инде. Табигатыбызның матурлыгы, аның байлыклары, шаулап үскән урманнары, куе әрәмәлекләре, буа инешләренең киләчәк язмышы кешеләр кулында. Кеше шушы матурлыкка битараф булмыйча, аны югалтырга, топтарга, юк итәргә юл куймасын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 16-17 сентябрь көннәрендә Мөслимдә әдәбият һәм сәнгать көннәре узды. 5-нче тапкыр үткәрелүче матур чара көзнең алтын көннәренә туры килде. Районыбызга аяк баскан язучылар, шагыйрьләр, фән эшлеклеләре җирлегебез белән танышып, төрле очрашуларда катнаштылар. Кунаклар Мөслим белән танышуны Габдулла Тукай исемендәге орта мәктәптән башлады. Мәктәптә кызларның һәм малайларның аерым укытылуы аеруча кызыксыну уятты. Мәктәпнең музеенда да булды язучы шагыйрьләр. Аннары Тукай урамы буенча килеп, сугышчан һәм хезмәттән мемориаль комплексында һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Хезмәткә дан скверын карап, Кояшкай балалар бакчасына юл тоттылар. Бакчаның милли колорит белән зауыклы итеп бизәлүенә таң калган кунаклар балаларның чыгышларын, калфак һәм түбәтәй бизәү, рәсем ясау кебек мастер-классларны карап, саклану хисләрен җиткерделәр. Кояшлы ык һәм аргамак ат спорты комплексы да кунакларда матур тәэсирләр генә калдырды. Мин таң калдым. Таң калдым дип әйтү дигән сүзне аңлатып бетермәс шикелле. Бердән Мөслимнең заманчалыгына, яңалыгына һәм хакимият башкарган эшләрнең барсының да халыкның тормышын матурландыруны күздә тотып эшләгәнлегенә. Менә төрле җирләрдә йөрибез. Татарстанның бөтен районнары да матур. Бөтенсендә дә мәктәпләр бөтеннән Мөслим былай да бит инде табигать кушагында утыра. Ул инде табигый паркта яшәгән кебек. Хәтта шушы табигый паркны да тагы да матур айтып була икән дип аптырадым. Чынлап та таң калырлык бит. Менә чит илләрдә без булабыз, Европа илләрендә. Мин Мөслимдә йөримме, әллә Германиянең берәр шәһәрендәме, чөнки анда һәрбер бистә авыл шәһәр сыман итеп төзелгән. Менә шушындый тәэсир калды. Шул кадәр төзүк, шул кадәр уйлап эшләнгән. Ул чәчәкләр, ул менә шундый зәвыклы бизәкләр име. Дәврләрне ашар ашкышым бар. Район үзәк китапханәсендә узган очрашу әнә шундый исем астында үтте. Кунаклар арасында районыбызда яшәп иҗат итүче язучы шагыйрьләребез Фуат Садриев, Роза Хабибуллина, Лилия Садриева да бар иде. Очрашуда укучылар, әдәбият һәм сәнгать сөюче райондашларыбыз, татар теле укытучылары, район җитәкчелеге катнашты. Әдипләр үзләре белән таныштырды. Балалар аларның әсәрләреннән өзекләр һәм шигырьләр укыды. Бүген без язучылар, шагыйрьләр белән очрашуга килдек. Очрашу миңа бик ошады. Мин китаплар, шигырьләр укырга бик яратам. Бүген дә үзебезнең якташ шагыйребез Шәмсия апа Җиһангированың шигырен сөйләйм. Шулай язучыларыбыз шулай еш килеп торсалар бик әйбәт булыр иде. Үзем дә бик шигырьләр сөйләргә яратам. Бүген мин Эльмира Шәрифуллинадан шигырь сөйләдем. Туган телем шиңмәс гөлем, туган тел бер генә була. Ул минем татар телем, ул минем газиз әнкәем, газиз әткәем теле. Мин сезгә бер куплетлы шигыремне сөйләп китим әле. Факил Сафин киләчәктә туган тел бабамның теле, туган тел әбием теле, туган тел әтием теле, туган тел әнием теле, туган тел минем телем, туган телдә сөйләшкәнгә күңелем якты минем. Бүгенге балалар алар бездән күпкә акыллырак, күпкә мәгълүмат аларның киң мәгълүмат алыр өчен аларга. Шул ук вакытта инде аларның менә кумирлары булса, шул ук вакытта укытучылары, җитәкчеләре шушы юнәлешкә басым ясап, аларның шушы сәләтләрен күреп алып, үстереп җибәрсәләр, бу бик зур әйбер. Әдипләр һәм сәнгать әһелләре белән очрашу кич район мәдәният йортында дәвам итте. Татар әдәбиятын һәм сәнгатен яратучы райондашларыбыз милләтебезнең горурлыгы булган язучы һәм шагыйрьләрнең чыгышларын йотлыгып тыңлады.
Тил біздің ең зор байлығымыз, рухи байлығымыз. Не үшін? Халықны ғұмән кішілікті кіші иткен тил. Мына хайуаннар неше ғасырлар бойы, миллион жылдар бойы жүрілер, олар шол хайуан күтуінде қалғандар. Кішіні кіші ите барып тілгіне. Müslümimiz eskitkiş, güzel, halkımız eskitkiş eybet. Hem mında yoldaşlarım benim bilen kileşirler de bilim. Bütün jirde de bulay tugul. Kalem ehlilerin, mesela yoktaşları, hem umumen edebiyat ehlilerin bulay kulaş şeyip bütün jirde de karşı almıyorlar, ne oyanış. Hem ben fırsattan faydalanıp, şu işraşularının da neşe yıl uyuşturup gelişi hakimiyetke ayrım Рамил Хамзаулы Муллинға һәм аның ярдәмчеләренә ихлас күңелдән барыбыз исеменнән, барлык делегация исеменнән бик зур рәхмәт әйтәм. Bu xatir bu yaklarda bilmeyi, bu Müslüm şehir mi değil, neyse deyip yazayım değil. Metem Müslüm'den da şart sayım, metem sitafor. Bu indi yazıp bir koygan kort, bu silahla deyip. Min Müslüm şehirinde yurdakan kıbık buldu, şundan da şumayı. Bu şehirge bilgisiz, gacayip, zatlı bir tüve. Demin de yoktaşlarına bu sözlerden bayın gidersi Ramil Efendi Hamzaoğlu'na, onun yardımcılarına hem rayon halkına şu matunu tuturgan için hem de saklayabilgen için ben zor rahmet ederim. Кишәне йомгаклау өчен сәхнәгә күтәрелгән район башлыгы Рамил Муллин 16 сентябрь көнне туган көнен билгеләп Шәрифә Рахманга чәчәк гөлләмәсе. Муса Җәлил истәлекләрен саклауга өлеш керткән өчен якташ язучыбыз Факил Сафинга Муса Җәлилнең тууына 110 ел тулуңайны истәлек медален һәм герой шагыйрьнең кызы Шулпан Җәлилованың рәхмәт хатын тапшырды. Гыйлемле, тирән фикерле, халкы өчен, милләт өчен борчылып тора торган, теле өчен борчылып тора торган шәхесләр. Әгәр шушындый кешеләр безнең арада булса, әлбәттә милләтебез сакланыр. Милләт саклана, әлбәттә ниндидер геройлар белән генә түгел, милләт саклана һәрбер кешенең үзенең хезмәте белән. Ләкин ни генә дисәң дә, индәп һәм әйдәп йөрүчеләр булырга тиеш. Алар һәрбер халыкта күп булмый, алар аз була. Алар алтын халыкның алтын җимешләре. Фәнис Рәүлиннең шундый сүзләре бар. Тел халык күңеленең кыңгыравы, кыңгырау кагылмасаң шыңламый. Бүген менә шушы кыңгырауның шыңы кими бара төсле. Әлеге кыңгырауны ешрак кагыйк әле. Аның шыңы һәрвакыт саф һәм матур булсын, еракларга таралсын һәм яңгырасын иде. Фәрдә Гантинова, Вадим Миңлебаев, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Икенче көнне язучылар төркемнәргә бүленеп мәктәпләргә юл тотты. Биредә алар балалар белән очрашты. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Татар әдәбияты һәм сәнгате көннәре быел бездә 5нче мәртәбә уздырылып, юбилей датага тагын да күбрәк язучылар, сәнгать әһелләре килде. Мөслимдә һәр кешедә кечкенә сабыймы ул, өлкән яшьтәге апа-абыймы, татарлык рухы чагылып ята. Мөслимләрнең күзләре мин татар дип яна. Сезгә килеп милләтебезнең киләчәге булуын да күрәбез, диде язучылар. Хакимият җитәкчесе кичә Ак буенда бик күп урыннарны күрсәтте. Яр буен, киләчәктә менә монда фәлән парк булачак, монда менә мондый уен мәйданы булачак, менә монда тамаша урыны булачак дип күрсәтеп йөрде. Һәм ул инде сүз генә түгел, нигезле. Чөнки алар булачак һәм анда инде без күрдек, шул эшләрнең барышын да күрдек. Зур чараның икенче көне дә экскурсияларга бай булды. Кунаклар язучы Флюс Латифиның каберенә чәчәкләр салганнан соң төрле төркемнәрдә мәктәпләр белән дә танышып чыктылар. Гимназия, Мөслим урта мәктәбе, лицей укучылары язучылар белән әңгәмә кырды. Кызыклы сораулар биреп кунакларның иҗаты белән кызыксынды. Ишек төбендә 7-8 телдә сөйләделәр. Бу дөньяда бик сирәк булдырган, без инде хәзер гадәттә Әміне тілді құтлауға өнеріп бағабыз, не аяныш. Әміне сіздің мәктәбіңізде біз түрлі халықтарының, бірдің мәдәлерінің, аларның өкілерінің нұрлы yüzін көрдік, аларның сәлемдеу сүзлерін кетіп, мәмнун болдық бекті.
Тотбулер әмәкәй күбәк тойгылды мәктәпләре дә бу көнне кунакларны каршы алды. Матур традиция буларак язучылар бу елны да Турыш авылы зиратына кирип, Хоррас Әюпне искә алып каберенә канәфер чәчәкләре салдылар. Боек мәктәбе мәдәният йорты авыл мәчете дә кунакларда җылы тәэсирләр генә калдырды. Мөслим тугайлары фольклор ансамбле язучыларны Боек авылы урамнары буенча үзләренең матур көйләре астында озатып йөрде. Бик күп җирләрдә булырга туры килә. Рәсәй буйлап та, чит илләрдә дә, бөтен дөнья татар конгрессында эшләүдә аңа сәбәпче инде. Әмма кая гына барсаң гына, нинди генә җирләр күрсәң дә, үзеңнең туган ягыңнан яктырак, аннан матуррак, аннан җылырак җир бер җирдә дә юк. Монда һич тә купшыланып әйтмим мин бу сүзләрне. Һәм мин инде шаллы юлыннан борылганда ук балалар да элек-электән әйтәләр иде, әнинең күңеле кузгалды дип. Күздә яшь була, шатлык яшьләр була ул әлбәттә. Байык инде айрыша минем туган җирем, минем монда кендек карым тагмаган, минем монда менә зиратта әткәем белән әнкәем ята, миңа гомер биргән кешеләр. Мөслим белән горурланырга гына була. Мин монда беренче мәртәбә 40 еллар элек булган идем. Бөтенләй тротуарда юк, бер нәрсә юк. Мөслим бер авыл иде, бәләкәй генә. Менә хәзер күз алдында ел сайын гаҗәп үзгәрешләр бара. Без шок катып йөрибез. Шын татар авыллары сездә генә, авылларның да, халыкның да матур йөзе, ышанычлы киләчәге бар диде язучылар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Татмедиа акционерлік җәмгыяте ярты еллык сайын үз газета журналларына язучылар арасында бүләкләр уйната, бүләкләр дә салла. Юрганнар, ит тарткыч, блендер, мультиварка һәм төп бүләк телевизор. Бүләге точлар арасында мөслимләрнең дә булуы сөендерә. Шул хакта алдагы сюжетта. Мөслим матбугат үзәге белән даими элемтәдә торучы Фәниса һәм Рафис Хәбибуллиннарның Татмедиа бүләгенә тулы беренче генә тапкыр түгел. Узган ярты еллыкта Рафис абый Шаян журналының махсус бүләге электр чәйнеген откан иде. 2019 елның 2нче ярты еллыгы өчен газета журналларга язылган Хәбибуллиннар гаиләсе кызыксындыру бүләгенә лаек булды. Газета журналларга язылганда бүләк тоту мәҗбүри түгел инде. Аны именно бүләк тотам дигән максат белән язылмыйбыз. Шушы матбугатны укымыйча, район газетасы белән таныш дус булмыйча, без райондагы яңалыкларны берничә күреп һәм белеп җитә алмыйбыз. Газетаның беренче итеннән үк башлап Казанга кадәр укып чыгарга тырышабыз. Оныклар инде яңа чыккан журналлар, ул чыгышлары белән элекке журналлар, хәзерге вакытта бик матур итеп әһәмият биргән журналлар чыга. Ялкын, Сабан туй. Аннан соң инде балалар өчен чыккан Көмеш кыңгырау газетасын бик яратып укыйбыз һәм балабыз. Үзебездә язабыз шигырьләрне, анык белән бергәләп басылып чыга, басылып чыккач сөйнәбез, яңадан да язасы килә. Бания һәм Мөҗәһит Әхмәтҗановлар авыллыкларыннан тыш Майдан, Казан утлары безнең мирас, Ялкын, Сабантуй журналларын, Көмеш кыңгырау, Мәдәни җомга газеталарын алдыра. Булары Татмедиа басмалары гына. Бания белән Мөҗәһит абый өчен бүләге туй икеләтә сюрприз булды. Әхмәтҗановларның газетага язылу турында квитанцияларын конкурска хат ташучы Виктория Газетдинова җибәргән. Татмедиа акционерлік җәмгыяте үз басмаларына язучылар арасында быел 9нчы тапкыр бүләк уйнатты. Конкурска квитанцияларын җибәрүчеләр арасында Татарстаннан читтә яшәүчеләр дә бар ди оештыручылар. Димәк, татар матбугатын чит өлкәләрдә яшәүчеләр дә укый. Бүген 2020 елның 1нче ярты еллыгы өчен язылу бара. Вакытлы матбугатка бәяләр күтәрелсә дә, әбүнәчеләребез саны кимемәс дип шанабыз. Без сезнең белән көчле укучыларыбыз. Газетага язылып бүләк тә атасыгыз килсә, язылу турында квитанцияларыгызны Казан Декабристлар урамы 2нче йорт адресы буенча юлларга кирәк. Исегезгә төшерәбез, бүләк уйнатуда катнашу өчен Татмедианың кимендә 3 басмасына язылу шарт. Римма Авзалова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүген Бейгодан сугышы ветераны Мансур Зиннуровның туган көне. Мансур абыйның юбилее белән котларга район башлыгы килде. Бу көнне ветеран коллегаларының һәм балаларының да тәбрикләүләрен кабул итте. Бөек Ватан сугышы ветераны Мансур Зиннуровка 18 сентябрьдә 95 яшь тулды. Юбилейны котларга район башлыгы Рамил Муллин барды һәм Мансур агага Татарстан президентының котлау адресын күчтәнәш пакеты тапшырды. Район башлыгы ветеранга җылы теләкләрен әйтеп, үзенә килешеп торган бик матур түбәтәйдә бүләк итте. Инде күпме гомер ясаган, шусын хәйрисен үтәргә насыйп булсын. Сиңа сәламәтлек, изге теләкләр. Балалар кайгысын күргән насыйп булмасын инде шул. Анакларның башка исән-иминне булсын шул. Мансур абый, традиция буенча безнең бит инде һәрбер юбилейның бар бүләге бездән тыш әле дәүләт җитәкчесе Путинның телеграммасында укып китәсем килә. Хөрмәтле Мансур Зиннурович дигән
Сердечно поздравляю вас с юбилеем. Бу көнне Мансур абыйны котларга район мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Демидов, район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов, Россиянең атказанган очучысы Рәшит Шафиков та килде. Алар да Мансур абыйга ихлас теләкләрен әйтеп, аяз күгебез өчен рәхмәт белдерделәр. Безнең Мансур абый легендар шәхесебез районыбызның. Легендар разведчик, сугышның иң ачытчы елларында сугышкан кеше. Нинди җәрәхәт алып, һаман да 95-ка хәтле яшәп килгән кеше. Ул бик көчле оптимист, бик көчле кеше. Аның көче шул хәтле күп, барыбызга да җитә, барыбызга да үрнәк. Без аны белән шатланып, бергә яшәп киләбез. Инде минем ышанычым бар, 100-гә дә барып җитәрбез бәлкем. Мәгариф өлкәсендә Бик Ватан сугышында катнашкан безнең ветераннарыбыз хәзер инде бик аз калды. Бик аз гына түгел, гомумән калмады дисәк тә була. Шуларның берсе безнең мәгариф идарәсе ветераннар советы рәисе булып эшләгән безнең Мансур абый. Мансур абый белән без һәрвакыт элемтәдә торабыз, аның белән бәйләнештә торабыз. Ул безнең укытучыбыз, укытучыларның укытучысы, остазы. Аннан без тарихи истәлекләр алабыз, аның белән гел очрашып торабыз. Без аның белән туганнарыбызның һәммәбез дә горурланып яшибез. Нигә дигәндә, ул барлык туганнар арасында районда да бер генә бер тик калган абый. Ул безгә киңәшләре белән дә, үз фикерләре белән дә уртаклашып, матур киңәшләрен биреп, һәрберебезгә дә тормышта, үз тормышыбызда юл күрсәткән абый. Аңа хәерле картлык телибез. Лицей укучыларының Мансур абыйны котларга килүе юбилярга иң зур бүләк булгандыр мөгаен. Флаглар тотып, пилотлар киеп килгән бер кочак укучылар ветеранга матур җырлар, шигырьләр бүләк итте. Мансур абый очрашудан бик канәгать калды. Шулай зурлап йөргәнегез өчен бик зур рәхмәт. Төрле шартлар булгандыр. Ничек кенә булса да, без инде үзебезнең бурычны үтәр өчен тырыштык. Мәгариф өлкәсендә дә шактый гына эшләр башкарырга туры килде. Инде алдагы көннәрдә дә әле Алла бирсә матур иттереп яшәргә язсын инде. Сонаулы гына калган ветераннар сафында Мансур абыйның үзенә генә хас урыны бар. Гадилеге белән зыялы булган ветеранга Ходай бәрәкәтле гомер бирсен. Тән сихәтлегендә, якыннары янәшәсендә тагын бик озак еллар яшәргә насыйп итсен иде. Юбилейгыз котлы булсын, хөрмәтле ветераныбыз. Лилия Шәймиева, Вадим Миннабаев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Он 14 октябрьдә Татарстан аналог телевидениесеннән цифрлыга күчә. Цифрга кушылганнан соң тамашачылар 20 федераль каналны югары сыйфатта бушлай карый алачак. Ә менә җирле телеканаллар өзелергә мөмкин. Бу телевизорлары шәхси антенна яисә коллектив кабул итү антенналарына кушылучы Татарстанлыларга кагыла. Республика каналларын спутник яисә кабель телевидениесе аша караучыларга бу үзгәрешләр кагылмый. Алар федераль һәм җирле каналларны телевизорларын махсус көйләмичә гадәттәге кнопкаларда карый алачак. Яраткан каналларны карауда проблемалар булмасын өчен белгечләр хәзердән үк спутник яисә кабель телевидениесенә кушылырга киңәш итә. Татарстанда 7-нче ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче эшләрнең «Наше время, безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. В детстве каждый выбирает свою дорогу жизни. И именно от этого выбора во многом зависит судьба человека. Главное – встать на правильный и безопасный путь –